الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد бүген 22 зур гөнаһны алып китербез. Әй, 23 зур гөнаһны алып китербез. Бу гөнаһ безнең ашау, ризык белән бәйле. Мөселман кешесенә үләксә, дуңгыз ите һәм инде бугаз канын эчергә ярамый һәм инде шушы гөнаһ, шушы ризыкларны инде безнең ризыкта куллану ул зур гөнаһлардан булып тора. Әгәр дә инде мөселман кешесе шушы дуңгыз итен ашаса яки үләксә итен ашаса яки бугаз канын хайван суйганда бугазыннан бик күп кан чыга бит, менә шушы канны бугаз каны диләр инде. Шуны эчү шулай ук катгый тыела һәм бу зур гөнаһлардан санала. Монда инде бу гомумән иткә генә түгел, ә шушы дуңгыз итеннән яки шушы үләксәдән, шушы бугаз каныннан ясалган ризыклар да шулай харам була, зур гөнаһлардан керә. Мәсәлән, колбасалар бар шулай бит, хәзер инде дуңгыз итеннән ясалган яки ишетәбез шушы төрле ит фабрикаларында эшләгән эшчеләрдән анда инде шушы үләксәне дә китереп салалар дип, шуннан инде колбасалар да ясыйлар дип, бу шулай моңа керә инде. Әгәр дә беләбез икән, ул хәләл иттән ясалмаган колбасалар була икән, шушы үләксәдән, ягъни дуңгыз итеннән инде бу ризык безгә харам булып тора, һәм инде әгәр дә шуны белә торып инде ашыйбыз икән, бу вакытта без зур гөнаһ кылган булабыз инде. Чөнки бу Аллаһы Тәгалә ачыктан ачык инде менә бу дуңгыз итен инде, шушы бугаз канын, үләксәне Коръәндә ачык аятлар белән безгә харам кылды. Һәм ул бик бозык, шундый шакшы ризыкларның берсе дип әйтте. Шулай ук ашарга ярамагач инде шушы дуңгызны асрау, дуңгыз фермаларында эшләү шулай ук катгый тыелган. Кайбер, мәсәлән, үзләрен мөселманга санаган татарлар да шушы дуңгызны асрыйлар, үстерәләр яки дуңгыз фермаларында эшлиләр, әмма ләкин бу шулай ук катгый тыелган харам гамәлләрдән булып тора. Мондый эштә инде катнашырга ярамый, чөнки Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Ва ла таауну алал исми вал удван" ди. Бер-берегезгә гөнаһлы һәм дошманлы эшләрдә ди булышмагыз ди, ярдәмләшмәгез ди. Әгәр дә кеше инде шушы дуңгыз асрый икән, ягъни дуңгыз асрый торган фермаларда эшли икән инде, шушы гөнаһны таратуга ул үз өлешен керткән була, ярдәм иткән була. Шуңа күрә катгый тыела мондый җирләрдә эшләргә инде. Һәм Аллаһы Тәгалә Ән'ам сүрәсенең 145-нче аятында әйтә: "Кул ла аҗиду фима ухия иләйя мухарраман аля та'им аля та'ими ят'амуху илля ан якуна мәйтәтән ау даман масфухан ау лахма хинзирин фа иннаху риз" ди. Әйтте, син аларга да, ягъни Пәйгамбәр саллаллаху Аллаһ Тәгалә Коръәндә инде әйтергә мөрәҗәгать итә. Миңа иңдерелгән вахидә ди, ягъни Коръәндә инде үләксә бугазланган канда ди, һәм шулай дуңгыз ите ди, шакшыларның ди үзедер ди. Ягъни менә монда ачыктан ачык безне Аллаһ Тәгалә инде кисәтә, менә шушы Коръәндә ди, әйтте, шушы инде нәрсә үләксә, бугазланган инде кан һәм инде дуңгыз ите инде иң шакшы ризыкларның, иң шакшыларның үзедер дип әйтергә куша инде. Менә бу харам гына дими, ә шакшы ризыклардан санала. Менә шушы үләксә ите инде, шушы дуңгыз ите һәм инде шушы кан. Күрәм, менә бу өч төрле иң начар ризыкларның берсе инде. Чөнки гыйлемсезлек аркасында, наданлык аркасында, шушы динебезне белмәү аркасында инде татарларда да таралган менә бу инде дуңгыз итләре ашау. Аларны инде кисәтәсең икән, менә бу дуңгыз салосы диләр инде, бик яратып ашыйлар. Шулаймы, дуңгыз маеннан ясалган инде. Ничек инде аны ташлыйсың бит инде. Аллаһы Тәгалә бар иткән хайван, бөтен хайваннар кебек инде, шуңа күрә монда инде син әкият сөйләмә әле. Бик тәмле, бик рәхәтләнеп ашыйбыз диләр. Дуңгыз колбасасы да бик тәмле, иң яхшы шашлык дуңгыз итеннән диләр инде. Алла Тәгалә бар иткәч, аны ашарга ярый. Ярамаса, ул аны бар итмәс иде дип, үзенең инде шушы уй фаразларына таянып, ул аны ашый инде. Әйе, Аллаһы Тәгалә төрле хайваннарны барлыкка китерде, әмма ләкин шулай ук безне сынар өчен һәм әйтте, хайваннарны бар иттем диде, әмма ләкин ачыктан ачык шушы Коръән аятларында әйтте, әмма ләкин сезгә шушы итләрдән үләксәне һәм дуңгызны ди сезгә харам кылдым диде. Имтихан өчен, безне сынар өчен, безнең иманыбызны сынар өчен. Шуңа күрә менә безгә мөселманнарга катгый тыелган шушы дуңгыз итеннән ясалган колбасалар да, салолардан да, бүтән төрле ризыклар да, әгәр дә беләбез икән, үләксә, дуңгыз ите бар яки шушы буаз каныннан инде ясалган матдәләрдән ризыклар була икән, катгый тыела һәм кем моны ашый, туклана, бу зур гөнаһлардан кылган була инде. Ә кем инде галимнәр әйтте, шушы Аллаһы Тәгалә ачык тыйган шушы ризыкларны инде хәләлгә чыгарса диде. Кайбер кешеләр әйтә, ич, менә нишләп харам булсын, хәләл ул ди. Әйттек бит инде, бүтән хайваннарны барлыкка китергән шикелле, дуңгызны барлыкка китергән, шуңа шуңа күрә хәләл ул ди. Мондый кеше ди, гомумән көферлеккә төшә ди галимнәр. Чөнки Аллаһ Тәгалә харам дип әйткәнне син хәләл дип әйтәсең икән, син инде ислам кануннарын үзгәрткән буласың. Син Аллаһны да узып инде Аллаһтан өстен чыгып, Аллаһ харам иткән ризыкны хәләлгә чыгаргач, син көферлеккә төшәсең диләр. Бу безнең Ханафи мазхабында да, бүтән мазхабларда да бердән бер бердән фикердә галимнәр. Кемдә кем инде шушы дуңгыз, шушы үләксәне инде ул хәләл, нәрсәсе бар аның дип инде хәләллеккә чыгарды икән, Алла сакласын, бу Аллаһны узып, аның хөкемнәрен үзгәртү эше була. Һәм шулай ук Аллаһ Тәгалә Мәйдә сүрәсендә әйтә, тагын да дәлилли, тагын да көчәйтә, сезгә ди үләксә, бугаз каны, дуңгыз ите, Аллаһтан башканы исеме белән зикер ителеп бугазланган хайван ите ди, буылып яки берәр нәрсәгә бәрелеп, яки бер урыннан егылып төшеп, яки сөзешеп үлгән ерткыч җанвар ди, бүтән хайваннарны ашый торган ерткыч хайваннар ди, барысы да шуларның ди сезгә харам кылынды ди. Менә монда инде безгә кирәкле дәлил инде ул үләксә ите, бугаз каны, дуңгыз ите нәрсә диде? Харам кылынды диде. Бу тагын да инде ныгытучы дәлил булып тора. Ә теге Аллаһны зикер итмичә суелган хайваннар, ул шулай ук инде безгә харам булып тора. Ансы инде икенче дәресләрдә карап китербез. Бүгенге дәресебездә шушы үләксә белән бугаз каны турында, э, дуңгыз ите турында гына сөйләшәбез. Менә бу инде икенче Мәиде сүрәсенең ачык дәлиле булып тора. Һәм шулай ук э, Муснад имам Ахмад риваятендә килә торган хәдистә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте: "Ла ядхулул җанната лахма набата мин сухтин нари ула бихи" ди. Харам юл белән үскән ди тән ди, харам юл белән үскән тән, ягъни харам ризык белән тукланган тән ди, ул ди оҗмахка кермәс ди. Ул ди тәмугка лаеклырак ди, ягъни җәһәннәмгә лаеклырак ди. Әгәр дә без тәнебезне инде шушы харам ризыклар белән инде тукландырабыз икән, дуңгыз ите булсынмы, үләксә ите булсынмы, анда Аллаһны зикер итмичә суелган хайван булсынмы һәм башка-башка харам ризыклар белән инде хәмер эчеп туендырабыз икән, бу кеше дә инде оҗмахка кермәс ди, ул ди тәмугка лаеклырак диде Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәлләм. Шуңа күрә ашаган ризыкларыбызга инде без бигрәк тә игътибарлы булырга тиешбез. Һәм шулай пәйгамбәребез әйтте, харам ризык белән тукланган кешенең ди, Аллаһы Тәгалә ди, догасына җавап бирми ди. Әгәр дә без Аллаһ Тәгаләдән ялварабыз, сорыйбыз, дога кылабыз икән, догабызга җавап килми икән, моның сәбәбе үзебездә, без инде харам ризык ашаган булырга мөмкинбез. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә догаларыбызга җавап бирсен өчен Безгә хәләл ризык белән генә тукланырга кирәк. Иге әйткәнебезчә, кеше ачыктан ачык инде дуңгыз ите дә, үләксә дә аша алмаска мөмкин. Әмма дә ләкин хәзерге көндә төп кенә күп кенә ризыкларга шушы дуңгыз ите кушыла, шушы үләксә ите кушыла. Бик күп менә бу бигрәк тә ит продукциясенә инде карасак, аның теге һәрбер продукциядә бит инде составы бар. Шушы составын укып карасак, анда инде я шпик дип языла, я свинина дип языла инде, яки свиной жир дип языла инде. Һәм шуңа күрә игътибарлы булырга кирәк, менә шушындый составлы була икән, ул вакытта инде мөселманнарга мондый ризыкны ашарга ярамый. Әгәр дә белә торып күреп шуны ашыйбыз икән инде, бу зур гөнаһ кылган булабыз. Гади генә гөнаһ түгел, ә зур гөнаһ. Һәм гомумән мөселман кешесенә инде хәләл э, Ит, хәләл колбасалар, хәләл продукцияне ашарга тиешбез инде, хәләл дип язылган. Һәм хәләл дип язылуына җитми әле, без барыбер белешергә тиешбез. Шушы анда завод ул чынлап та шушы ислам кануннарын тиешленчә үти микән, яки болай гына шушы сатып алган микән дип инде без барысын да инде сорашырга, белешергә тиешбез. Чөнки инде җиңел караган фабрикаларда анда эшләүчеләр нәрсә диләр? Анда безгә ди үләксәләр дә китереп аталар ди. Шушы авырту хайваннарны илтеп аталар ди. Ягъни акча акча эшләр өчен, акчаны күбрәк эшләр өчен инде төрле үләксәләр дә кулланалар. Шуңа күрә алган продукциябезгә җитдирәк карарга кирәк, сорашырга кирәк. Ышанычлы фирма бу, ышанычлы ясаучымы бу, без сорашырга, белешергә тиешбез инде. Һәм хәзерге көндә дә инде менә бу дуңгыз итенең инде зыянын, моның инде кайбер медицина галимнәре дә үзләренең тикшерү нәтиҗәсендә шундый нәтиҗәгә килделәр инде. Дуңгыз ите ди кеше сәламәтлегенә ди бик каты ди зарар китерә ди, төрле йогышлы авырулар бар ди. Һәм инде бу ит ди иң түбән сыйфатлы итләрдән булып санала ди. Кайбер лабораторияләр шушы итләрне, дуңгыз итен инде тикшергәннәр һәм шушындый нәтиҗәгә килгәннәр. Хәтта инде табиблар, врачлар диек инде, медицина хезмәткәрләре дә инде шуны тикшереп, шундый нәтиҗә ясаганнар. Кешенең сәламәтлегенә инде дуңгыз ите бик каты зыян сала икән инде. Шуңа күрә менә бу тагын да инде дәлилли, ассызыклый шушы итнең инде зарары турында. Әйе, мөселман кешесенә инде Аллаһы Тәгаләнең аяты, хәдисе дә җитә, әмма ләкин инде әзрәк иманда заифрәк кеше булса инде без әйтергә тиешбез. Менә бит инде аны табиблар да шушы үзләренең өйрәнү нәтиҗәсендә шундый нәтиҗәгә килгәннәр, сәламәтлеккә зыяны барлыгы турында инде. Без моны да инде аларга аңлатып әйтеп китәргә тиешбез. Һәм әйткәнебезчә инде мусульман кешесе менә бигрәк тә гаиләсенә нинди ризык алып кайта, игътибарлы булырга тиеш. Чөнки әйткәнебезчә, әгәр дә шушы балалары үзе, якыннары инде харам юл белән инде табылган кәсептән харам ризык туклана икән, пәйгамбәрбез оҗмахка керми диде. Һәм ахыргы урыны инде җәһәннәм була диде. Шуңа күрә без бик каты игътибарлы булырга тиешбез. Икенчесе төп нәтиҗәсе, әгәр дә без гаиләбезне инде шушы харам ризык белән тукландырабыз икән, бу вакытта догаларыбызга җавап булмаячак Аллаһы Тәгаләдән. Бу үзебезгә дә зыян китерә, якыннарыбызга, гаиләдәге балаларыбызга, хатыннарыбызга да зыян салачак. Чөнки мусульманның төп коралы ул дога, догаларыбызга инде җавап килмәсә, безгә инде бу дөньяда яшәргә авыр булачак. Чөнки һәр вакытта да Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, ялварабыз һәм әлхәмдүлилләһ, Аллаһның рәхмәте күп вакытта догаларыбызга инде Аллаһ Тәгалә җавап биреп тора, безгә ярдәм итеп тора. Һәм инде мусульман кешесе шуңа күрә менә бу Аллаһка тәвәккәл кылып инде үзеннән генә сорарга тиеш. Һәм инде җавап килмәсә, үзен инде карарга тиеш, кайсы җирендә кимчелеге киткән, яки харам ризык кергән инде, яки инде төрле гөнаһлар кылу аркасында җавап килмәскә мөмкин. Шуңа күрә инде иң беренче үземә, аннары сезгә шушы аятләргә игътибарлы булырга кирәк. Үзебезнең инде ризыкларыбызда шушындый харам ризыклар керүдән инде сакланырга кирәк инде һәм гаиләбезне дә сакласак иде. Һәм Аллаһ субхана ва тааля инде безгә һәр вакытта да хәләл ризыклар белән генә тукланырга насыйп итсен иде инде. Шушы үләксә итеннән, дуңгыз итләреннән үзе ерак кылсын иде. Мондый харам ризык инде безгә керә күрмәсен иде, саклый күрсен иде инде. Һәм Аллаһ Тәгаләнең инде кушканнарын үтәп, үз вакытында биш вакыт намазларыбызны укып, хәләл ризыклар белән туктанып, тукланып, Фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен. Субханакаллаһ бихамдик ва ашһаду ан ла иляһа илля анта астагфирука ва атубу Менә иләйк. бу әйтәләр бит.